Selam dostlar, nihayet Jay'nin kızı günleri kirib җитте. Jay'ni biz bir koya barıp, yol itip ütkәргә яратабыз. Яшүсмерләр, балалар гадәттә Jay'ләрен лагерьдә уздыра, һәм biz de bugün лагерьгә килергә булдык. Bu videonu biz Изге Болгар җирендә яздырабыз. Чөнки нәкъ менә монда Сәләтнең Болгар туган тел форумы уза. 2014 елдан башлап ул Сәләтнең иң якты проектларының берсе. Нәкъ менә монда телгә, мәдәнияткә һәм гомумән мөхиткә мәхәббәтләре булган балалар җыелган. Bugün монда илебезнең 11 төбәгеннән җыелган 400дән артык бала. Һәм бүген biz алардан рофл, кринж, денсайт һәм башка популяр сленг сүзләренең татар теленә тәрҗемәләрен сораячакбыз. Нәрсә килеп чыгыр микән? Әйдәгез бергәләп карыйк. Selam, ничек хәлләрең? Исемең? Selam. Benim ismim Leşin apa. Benim hallerim yoksa. Benim ismim Ayaz, ben volontör. Sen siz Aliye. Min Ildan. Benim ismim София. Достар, карагыз, мен кимне Булгарда туттым. Бу Татарстанның атказанган блогеры, популяр вайнер, тиктокер, нельзя граммер һәм башка сүзләргә ия булган Илнар Идрисов. Илнар, ничек хәлләр? Исәнмесез, хәлләр требует детальләр. Яхшы, Илнар, син бүген мастер-классларда да төрле сленг сүзләрен кулландың. Менә хәзер без синнән аларның татарча версияларын белүеңне тикшерәбез. Син әзерме? Һәрвакыт әзер. Киттек Зилә. Яхшы, Алга. Беренче сүз рофл. Рофл. Рофл татарчамы? Үзбәкчә. Рофл. Рофл татарча. Блин, рофли тема типа рофл көлдү. O, rofl. Küllü, şayaru, belki. Наверное, bir kızak şekilli indi. Rofl, мәзәк. Рофл. Шутка кебек нәрсә инде ул. Ничек инде татарча әйтәсе аның? Шундый шаян нәрсә, шаян әйбер. Кринж. Испанский стыд. Була русча, татарча, испанча стыд. Стыд татарча ничек була? Стыд татарча ничек була инде забый? Оят белмәскә. Испанча оят. Кринж. Estağfirullah. Бәтәш. Бетеш? Жара. Син бүген шундый бәтеш. O biraz stыдно şekilli indi, но Татарча стыдно. adam külkisi. Cringe. Оятсыз. Belki. Кринж ул әдәм көлкесе. Шундый сүзне не употребляю. Краш мин. Мен өзім простойын былай. Вот. Краш татарча краш матур егет. Юк, кызлар. Краш мәхәббәте. O, яраткан кеше. Вот ни белән сленглашып әйтсәк. Жандус. Bir matur. Матурым. Син минем матурым. Краш монда барысы да краш. Бөтен малайлар да, бөтен кызлар да монда барысы да әйбәт. Татарча менә краш. Краш. Татарча краш. Матурым, матуркай. Хайп. Хайп. Ого. Шундый сүз. Хайп ул шундый күңелле нәрсә. Ничек әйтергә инде? Шаян. Күңел булсын әйде. Ну, популяр şekilli indi. Татарча. Аны bilmem şu. Текәләнү. Айып. Авыр. Нәйдән баш миңне эшләт. Хайп. Хайпанем немножечко. Шаяртабыз belki. Популярлык дулкынына менү. Ризамы син? Абьюзер. Илназ абый. Yok. Килешәм. Абьюзер име? Абьюзерство ул бит инде отношенияларда була име? Кыз белән егетнең мөнәсәбәте юкмы? Эштә дә була име абьюзер? Опа. Начар мөнәсәбәт булсын, белем татарча бик авыр. Син бармы абьюзер дусларың? Бар. Мин абьюзер. Абьюзер. Начар кеше. Юк, или. Син абьюзер, син димәк начар кеше.
Әйе. Бер усал кишер инде. Мин абьюзер түгелмен, мин бик әйбәтмен. Абьюзер ул, ну, бик начар кеше дә может түгелдер. Кому как дип әйтерсем килә иде. Финальный версия абьюзер ул. Хайван. Я мысқыл етуші вообще. Әйдә соңгы сүз һәм минем шикарный прическа Dead Inside. Үлгән карт кеше. Яхшы, да ширк деген тавышлар монтажда булырга тиеш. Все. Нәрсә ул, әйе, загрузка бара. Так, Dead Inside. Шуны гелмең су инде. Все не очень. Сущак. Ну бер кара кишеләр инде шундый. Каракшы. Отстраненный кишеләр. Мин үлгән кеше ярамый әйтергә. Әйдә тәрҗемә итәбез. Dead это үлгән. Inside иштән үлгән. Dead Inside күңелсез илак булсын иде. Біткен? Менә Илнар, син үзең шундый сленг сүзләрен көндә кулланасыңмы? Минме? Көндәлектәме кулланам, әлбәттә, ну татарча ничек әйткәнен белмим, кстати говоря. Иң еш куллана торган сүзең. Иң еш куллана торган сүзем ул кринж. Әйе, кулланам, чөнки балалар белән сөйләшкәндә бераз сленгны өстәп сөйләшергә кирәк. Алар сиңа ничектер якынрак булалар ул вакытта. Юкшы. Жесть. Әйдә татарча. Жесть. Жесть. Хәзер мин уйлыйм. Жесть. Бәтәш. Мин әлбәттә кулланам бу сүзләрне, чөнки мин шәһәрдә үзем яшим әйе. Яхшы, менә иң син еш куллана торган сүзең нинди? Трэш. Ну, русча инде кулланам, татарча Аңлыйм, иң еш куллана торган сүзең? так, еш кулланам. Рофл. Һәм ну, кайф инде Була. буламы? Әйе, ну шундый сүзләр. Дуслар, шуның белән безнең сораштырубыз тәмам һәм нәтиҗәдә нәрсә әйтәсе килә? Бу видео бераз кринжлы, ягъни әдәм көлкеле булды. Аеруча зур рольне да минем прическа, минем чәчләр үтәде. Булгарда бик нык җил, шуңа күрә гафу итегез. Һәм нәтиҗәләргә килгәндә, чынлыкта исә балалар сленг сүзләрен татарча кулланмасалар да, аларны тәрҗемә итә алдылар. Һәм бу бик шәп дип саныйм. Һәм сезгә дә соравым бар. Сез бу сүзләрне ничек тәрҗемә итер идегез? Комментарийларга үз вариантыгызны языгыз. Һәм шуның белән сезнең белән саубуллашам. Пока-пока.